Бunda вообще мощный сұраулар бересіз, конечно. Түшіріп қалдырға ярымы ол сұрауларын? Киттік бір ерге, біз жырлаған ма Түркияға жырламасың, бейімесің, менде файда, Мен ябықтырыр едім біріншіден. В смысле сен мені ябықтырыр ең? Бұлайда 80-ге қалдым. Ғаиләдә яш айырмасы зур болуының плюс һәм минуслары. Минуслары. Мә сөйлейінді қазір бітетін нәрсені тутырып. Ол менде просто Ол жоқ мен шылай кіші янындағына күліп отыра тұрған иде, ол бек усал кіші. Бір кімлен сөйлешмей, мұр келіп жүре тұрған кіші. Сен яшін, ки сенің қатының яш. Да. Біз қарсыне Ты талашабыз, братан. подпитываешься моей энергией просто. Тоқта, жаным, бұл передача, наверное, шығармаслар біздің бірін что-то это. Қайырлы күннәр, исәнмісіз? Қайырлы күн. Біз бүгін сұраш-тұрғалау тапшыруында. Ит алдың, молодец. Һәм сіздің білән Марат Галимов. Һәм Марат Галимовның хатыны Ленара Батталова. Ол мен болам. Да, вообще логично. Бит Марат Галимов и Ленара Батталова. Круто. Нәрсе, мен сен сұраулар берем бүгін, сен білесің ғой шаны? Беріп қара, давай. Әйді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахны әйт, дұрыстан да. Алхамдулиллахи роббил аламинир-рахманир-рахим. Біздің бірінші свидание қойшан һәм қойда болды? Студияда болды 2006 елның где-то күзінде, может. Сен свидание көрішуні, біз бет студияда көріштік кіне, бұл свидание деген, Марат. Бұл тегі шәшәк білән, шәмнәр білән свидание. Қайр айтам, 2000... Ғымымен болғаны юған дейді нәрсе. Болғаны юқ да. Астағфирулла. Мені свиданиеға шақырғаннары юқ. Сен өзің сұрау бересің, өзің жауап бересің. Өзім жауап берем, юқ бізде свидание ғымымен болғаны болмады. Мені бірінші тапқыр көргәш, туған ойың. Вообще ойлар туа білеміз. Сені бірінші тапқыр көрдім мен кассетада. Хам анда дүртігіз арасында менға сені шамаған едің. Мына кім білген Қазанға келгәш сенға ғашық болырмын дейіп. Субханалла. Әйе. Қар сен бересің да мені? Сен мені бірінші тапқыр қойшан һәм қойда үптің. Мен сені қойшан үптім бірінші тапқыр. Так. Никах оқығаннан соң Мен дұрысын айтсам бола ма? Астрахан шәһәрінде гастрольда. Вот так вот, да? Саттым, короче. Бүтін сұрауларға өзім жауап берсем бола ма? Мен сеңа берем қарсы. Мен сеңа бірінші тапқыр яратам деген мезгіліні есіңе түшір. Мен күн сайын яратам деп айтам, конечно. Ол аны еш айташ, шоңа көре мен аны айта алмай қойшан бірінші тапқыр болды deyip. Болған енді қойшандыр шында 13 жыл үлік. Да, никахтан соң. Ярар. Қар мен айтам да? Мен айтам нешеп сен. Сыңғы тапқыр біз не үшін талаштық, яки әйткәләштік? Міне машина келгенде талаштық яңағына. Ертен бізде қонақта Ленарының апасы қонақта. Ол ясады шакшука деген нәрсе әлі ол. Көкей білен, помидор білен бұлтап. Мен, короче, барам да имырлап барам. Айта, сен апамды шакшуканы ясағанда помидорға шекер салдың ма зірәкті? Шекер салмасан қотыра ұшта күні бойы. Мен ашына талашып кеттік. Мен шекер ашамай, мен вообще бол аши башансың уақытта, потому что иллеге жеткеш ябығырға керек. Поэтому вот талашу біздің, ну, это нормально, стандартно все. Күн сайын, неме? Күн сайын, күнге 5 тапқыр. Намаз оқыған кібік. Айда кеттік. Мен берем сен ада сұрам. Yok, мен берем. Қуартық. Сен бересің ме, тоқта? Тоқта, мен бере тойдым енді қар. Мен сұрадым шыл, айда сен. Сен сұрадың, айы. Ғымман, мен обычно сұрайым, постоянно, но бүгін что-то. Мені достарың әти әнең білән таныштырғанда нендей ой бұршыды? Бұнда вообще мощный сұраулар бересіз, конечно. Айда тағын бір қат. Мені, яғни мені, достарың әти әнең білән таныштырғанда нендей ой бұршыды? Сені мен әти білән таныштырғанда нәрсе турында ойладың, нәрсе турында бұршылдың, қаушағансың, может. Аңлат алдым ма? Біріншіден менде әнегіне. Сен айтам, менім әнелер білән таныштырғанда дейм. Сенің әнең причем мұнда? Инаны вапи ғымумен қатырләмей қашан танышқанны һәм қойда һәм нешік болды ол бірер гастрольда болғандыр енді шол зәй шәһәрінде. Да, все, болды. Бик не жауап бердің, молодец. Әйе, мен шолай көп сөйлей тұрған кіші. Біздің қызыбыз құлқы білән кімге ұшаған? Конечно, онасына енді.
Дөрес җавап бирдеме? Кыяфәте белән миңа ошаган, характеры белән анасына ошаган. Күп сөйләшә, 1 секундта 75 сүз әйтә, колаклар шиңә прямо. Так, мин белдемме? Булдымы сөйләп бетердең? Да, сөйләп бетердем. Дөрес җавап бирдемме? Ярар. Ток сукмыймы Кайта монда? сөйләшербез. Кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйттем? Туктале, син әле генә сорадың түгелме? Мин сорадыммы? Мин сораган икән ярар. Кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйттем? Синме? Ну, Төшереп калдырырга ярыймы ул сорауларны? Комплимент? Да. Син. Син мине бөтен Татарстанга мәсхәрә әйтмә инде, давай. Комплимент. Yok, ну я Әйтте серьезно деген. говорю, я не помню, что... В смысле, мин сиңа чыкканда бүген ишек ачтым. Все, бүген генә әйтте. Син гомумән йөрмә визажист белән парикмахерга үзең бик әйбәт ясыйсың диде. Ул инде менә либо в целях экономии это было сказано, типа не трать. Визажистлар сине Кытай кызы ясыйлар, а миңа Кытай кызлары ошамый. Якобы. Да. Да. Вот, мин сиңа бүген машинага чыккан, сине күргәчтен чыгып ишек ачтым менә. Комплимент булдымы? Комплимент, конечно. Ярар. Так. Сөйләштек. Давай, сине хәр итәсең. Казан егетләрендә башкарган, иң ошаган һәм киресенчә күңелеңә ятмаган җыр. Киттек биергә, Без җырлаган матур көйгә җырламасаң, биемәсәң, нинди файда? Әйдә инде анда матур кызыл. Нәкъ безнең кебек аның да йөрәгендә ут. Менә шул җыр ише аңа. Шамый торган җыр белмим. Аңа бөтен минем җырлаган җырларым ошый. Мин Аңа түгел, үзеңә. Синең минем тышка кыяфәтемә һәм кулкыма нәрсә үзгәртер идең? Син Тукта. аңдамы ул? Мин сиңа бирдем сорау. Сиңа үзеңә менә күңелеңә яткан җырың нинди һәм күңелеңә ятмаган? Күңелемә ятмаган. Син бүген шакшука түгел, нәрсәдер ашагансың бүтән. Короче, бөтенесе шей. Давай. Син минем тышкы кыяфәтемдә әмсе булды бит инде. Булмадымы ни? Кызлар монда җыгылып күлеп үләләр. Дуслар, хәтерен ачарайды шуңа күрә ни. Так. Син минем тышкы кыяфәтемдә һәм кылкымда нәрсә үзгәртер идең? Мин. Син. Давай. Уйлап сөйлә только кара. Вес татарча ничек була ул? Вес? Вес була инде ул. Мин ябыктырыр идем беренчедән. В смысле син мине ябыктырыр идең? Булай да 80-гә калдым бит. Менә тагын шакшукаларың. Аннары тагын нәрсә? Аннары мин сине берәр стилист белән киенергә җибәрер идем. Менә син үзең шунда йөрер идең, әйберләр сайлар идең. Точнее, син түгел. Ул сиңа әйберләр сайлап бирер иде. Минем кебек. Так. Булдымы? Гаиләдә яшь... В смысле, тукта. Мин сорыйм. Син сорыйсың ни? Алла. Давай. Син мине алдаган берәр очрак турында сөйлә. Мин сине минут сайын алдым. Ленара белән бергә эшли торган Юля дигән ханым эшли аның белән. Без Юля белән ни, якын дуслар. Иншектер мәйтәм Юл, мин сиңа мәйтәм кызыл Мерседес подари итәм дип, шаярып кына сөйләгән идем. Ленара шуны эләктереп алды, нинди Мерседес? Нинди кызыл Мерседес? Мәйтәм, менә Юля, мәйтәм, Юлига кызыл Мерседес алып бирделәр, мәйтәм. Китте бу икенче көнне котларга бөтен коллектив белән Юлиның кызыл Мерседесе белән. Вот бик күңелле булды ул әйбер. Маратка бик күңелле булды. Гаиләдә яшь айырмасы зур булуының плюс һәм минуслары. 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 Маратны идән берәр кая чыгарып булмый. Бер каяда. Аны берәр кая... Нәрсә, минус бит инде ул. Юк, яшьлеккә карамый. Нишләпти? Сиңа 30 яшь булса, син ыргый чыгып киткән булыр идең. Чөнки сиңа 45, син чыкмыйсың. Берәр кая барыр алдыннан бер атна миңа аны көйләргә кирәк. Шунда барыбыз, аны менә килеп җитә ул көн, менә шулай. Менә ул минуслардан инде, әйме? Кеше картайган сайын идән чыкмый торганга әйләнә икән ул. Плюсы нинди? Плюсы син минем нәрсә кырыктан тотып торасың. Койрыктан? Әйе. Чыгармаска бер файда. Жүрмә, бер кая китмә, менә шулай. Менә ул плюс. Менә ягынагыз хатын-кызның логикасында. Или койрыктан торырга кирәк, или чыгарга кирәк бер кая. Так, әйдә син сорау синнән. Әйдә җырым, ашсым килә минем, давай килә. Тайлы кара әле, бу бит мин сорау биргән, ха син сорау бир. Юк инде, мин синнән сорадым, плюс-минусларын дидем, җаным.
Алла, сиңа 45, миңа 45 ма ул? Мин ясаған иң исеңдә калган сюрприз. Ә мин ни нәрсә әле? Мин ясаған. Бездә гомумән сюрпризларны идә мин генә ясыйм чөнки. Мен тәм ризык турында ни китте? Юк, ашау турында сыңар. Короче, без бер көнне киттек Турцияга. Бөтен кеше белде Турцияга киткәнен, мин Африкага киткәнен, 10 сәгать очарга кирәк. Мин генә белмәдем, надан Африкага барасын. Аэропортка гына килгәч белдем. Вот. Бик күңелле булды. Вообще сөйіндім. Оны біраз ұзынырақ етіп сиерге ярамай ма? А все, маған қызығы шунда бит инде аның. Так, син тормышымдағы ең бақытлы күн нинди? Мен өзім жауап берсем ярайм ол сұрауға. Аның күн дә бақытлы менің белән тұрған күні. Дип уйлыйм Марат. Потому что ул минем белән тора. Давай, синең тормышыңдағы ең бақытлы күн нинди? Ник нәрсәгә ипешем? Минем кызымның туган көне. Yok, senin minем белән бәйле булырга тиеш. Шепти, ул синең балаң бит аны. Менә мин һәр вакыт айтам, хатын кыз гына белә баланың әтисе кем икәнен. Ну не про нас, не наша история. Тут стоит на ребенка посмотреть, сразу понятно, кто папа. Ну да. А про маму еще можно подумать. Шәші минеке, да. Хәр мин сөйлим ме? Син сөйлисеңме? Мин кайсыбыз матуррак җырлый? Конечно, мин матуррак җырлыйм. Нишләп ди? Юк, иң матур гаиләдә иң матур җырлаучы ул минем хатыным. Аннан да матуррак җырлаучы юк. Кашамыйсың бу, кара анда. Да, юк мактым бит сине. Макта. Аның тавышын ишетә башласам, күңелләремдә язлар уянып, күзләремнән яшь чыга башлый. Менә шулай яратам мин хатынымның җырлавын. Ха. Әйдә, сыра. Юк инде. Әйе. Да. Так, минем кәеф юк, тузынам. Мине ничек тынычландырырга сорау турында. Ашатырга. Әлбәттә. Бүген дә Шак-шук турында сөйләп кит, давай сөйләмәгән тема, давай сөйлә. Булды бит инде ул. Ну бүген дә ди бит, бүген мин шак-шуктан башка берәр шашамадым бит. Соң бит әле иртә генә. Без бүген бер кая барабыз ашарга. Круто. Без бүген банкетка барабыз, шунда ашарсың, яме? Анда ашатмыйлар бүген кызганычка каршы. Ярар. Да. Һәр син сорау бирәсең. Сәламәтлек белән бәйле сынаудан соң тормышка һәм кешеләргә карашың ничек үзгәрде? Мә сөйлә инде хәзер бөтен нәрсәне тутырып. Нәрсә ничек тагын бирәләр? Сәламәтлек белән бәйле сынаудан соң, аңлашылдымы? Тормышка һәм кешеләргә карашың ничек үзгәрде? Бу җыгылганнан соң, 1 ел ятканнан соң карашлар это, ну, примерно белә идем минем кем икәнен. Шуңа күрә бик аптырамадым, но аптыратты чуть-чуть. Вот. Мин белми идем менә. И этот... Короче, депрессиян итеп алдым мин. Ну, депрессия узакка бармады, 1-2 елга гына чыктым, Аллага шөкер. Намазга бастым, намаз укыйм, вообще рахат хәр. Теге пофиг на всех. Бөтен кешегә. Бөтен дуслар ниләр таралды дип әйт. Дуслар бөтенесе таралмады. Бөтенесе таралмады инде, алар минем 1-2 генә иде, алар дусларым. Так что нормально все. Все, не. Спасибо, Марат Мингалевич. Әйдәгез дальше. Да. Җырчы булмасам, мин кем булып эшләр идем? Мин җавап Егеткә 70 һөнәрдә аз, шуның 79-ы мин беләм. Давай сөйлә. Макта мине хәр, давай җаным. Макта. Давай. Син строитель булырга тиеш булгансың. Молодец. Минме? Әйе. Чөнки син Бетерделәр. Мунча салдың авылда үзең бер үзең дисәк тә була инде, бөтен чертежларын ясап, бөтен нәрсәсен туры китереп, YouTube'та әлләнди роликлар карап. Ярый, спинка бара җыгылып төшерә. Безнең өйгә килгәндә бөтен ремонтны һәм безнең фатирдагы хамамны иң башыннан азагына кадәр бер үзе ясап чыгучы ул Маратны. Шуңа күрә аның куллары алтын. Шуңа күрә ашарга пешерергә ярата диген. Әни бүген берәр кысарга итен бутын җибәрде менә баранины мариновать итеп бер секундга баран. Син былай да бөтен кеше белә, син ашарга яратканны, ашарга пешерә, тәмле ярар инде. Бик тәмле итеп ашарга пешерә, бик майлы итеп һәм бик тәмле итеп. Юк, майонез салам. Ярар. Вот. Тагын нәрсә менә. Тукта, мин җавап бирергә тиеш. Син строитель, ярар, син поваренок. Летчик. Летчик, ул бит очып төште 2нче этаждан. Аннары тагын нәрсәдер бар. Тагын кем әле син? Зубастик, ярар, все бетте шуның белән. Нәрсәдер истәмәкче, нәрсәдер бар, тагын нәрсәдер бар. Ну, дофига нәрсәм бар. Нәрсә менә әйт. Нәрсә? Нәрсәң бар синең дофига? Да, ну ладно. Минем иң тукта, бу мин бирдем.
Мен бердім бе сен сұрабайды, һәр сен бересің. Мен шуңа көтәм бит. Давай. Кайсы кирәк булмаган әйберләргә артык зур игътибар бирәм? Ой, это вообще сложный вопрос. Бүтін әйберге игътибар бирә. Бүтін әйберге қысыла, бүтін әйберге телефонға ғана кірмей башласың вакытта. Сүйінәм шунда, рәхәттәнеп язышам кызлар, ниләр белән, балалар белән, ниләр белән дигәндә. Вот. А так бүтін әйберне эшли минем өчен Ленара. Мактабы алдым, әйбит җаным сине. Вообще аңламадым, син ни сорауга җавап бирдең. Мин үзем дә аңламадым. Туктале, мин бирдемме соң бу сорауны? Юк, мин сиңа сораган идем, әле нәрсә сөйләдең шунда. Ярар, тамаша чагыңны яна. Кстати, бүген шакшугы тузсыз булды, кстати. Бетмәде инде шул шакшугы, валлаһи. Тузын да салмады, шикәрен дә салмады Лейла. Менә мин сиңа биргән идем. Нәрсә бирдең син? Кайсы кирәк булмаган әйберләргә артык зур игътибар бирәм. Бүтән әйбергә бирәм. Менә хәзер син ничесе? Да. Минем иң начар гадәтем. Алар миндә вообще юк, если честно. Бик күп. Давай, сөйләле. Кеше теге уйлана башласа, значит, уже юк. Юк, уйлыйм әле, кайсысын сөйләргә ярый, кайсысын юк. Уган бөтенсен сөйлә, бөтен кеше ишетсен. Синең гадәтең? Әйе. Кстати, пока ул уйлый, минем номер телефоным 8-912-2-90-981-611. Кемгә ремонт кирәк? Дедушка ищет себе пару. Юк. Стагфирулла. Кемгә ремонт кирәк? Шалтыратыгыз. Все. Просто әйтергә, давай, нәрсә? Уйлап тордым, начар гадәтем. Мәҗлесләр алып барам, мин җырлыйм дип әйтергә тишидең син. Инде прораб син тагын. В смысле? Мин еще мәҗлесләр алып барам, точно. Давай, начар гадәтем. Рекламу себе делает, а не антирекламу. Минем начар гадәтем беләсезме инде? Мин мактана белмим, кызганычка каршы, вот. Сиздегезме? Мин менә сиздем, ишеттем, туйдым. Начар гадәтме? Ул миндә просто юк кызлар. Кеше янында гына килеп утыра торган иде, ул бик усал кеше. Беркем белән сөйләшми, мур килеп йөри торган кеше. Йылмаймый да, көлми дә ул өйдә. Менә шулай кеше янында. Бал алдым, һәр ашым рәхәтләнеп, нормально була все. Син аны алмадың беренчедән. Берсен алды әни, икенчесен алдым мин, өченчесен синдер инде ярар. Акчасын мин түләдем. Ярар. Берсенә. Давай. Юк. Вәлме акча күчерүче кеше юк бит. Син пипец. Айрыша авыр кабул иткән гайбәт нинди? Гомумән, гайбәт сату ул гынах. Шуңа күрә мин гайбәтне вообще түзә алмыйм. Менә хатын-кызлар безгә кунакка килсә, андагы сүз малай сөйлиләр. Кемне генә сөйләп бетермиләр малай. Инде хатын-кызлар сиңа кунакка килә, ярыймы белергә? Мин хатын-кызлар гына кунакка килә, потому что бу кеше бөтен егетләрне, кунакларны нитте. Кертмей башлады өйгә. Шутка. Жаным, шутка. Вот. Гомумән, гайбәт ул гынах. Шуңа күрә мин гайбәтне вообще прям кеше гайбәт сата башласа, мин чыгып китәм просто. Вот шул. Мин сөйлим. Тагын бер тапкыр сорауны бирим әле. Бир әле. Син бу сорауга җавап бирмәдең. Давай, Син айрыша авыр кабул иткән гайбәт нинди? Любой гайбәт. Какую конкретно сплетню или плохое ты особенно тяжело воспринял? Дин буенча гайбәт ул вообще авыр әйбер, гынах ул. Шуңа күрә бер гайбәтне дә сатмыйм да, нитмим дә, йөрмим дә, тыңламыйм да. Вот. Киттек. Булды бу. Ярар. Это поцелуй тебе, Жанна, в Ютубе будешь на меня смотреть? Сиңа монда кара куштарында түгел. Минем камера менә бу. Бу общий камера. Так, мин белеп яки белмичә әйткән, синең күңелеңә кереп калган авыр сүз. Андай сүзләр әйткәндә булмады инде. Көн сайын. Бүгенгесе кобра иде иртән. Бу кобра, син кобра минем по жизни кобра минем син. Мин сине сәхнәгә дә шулай чыгарам, кобрачка моя дип чыгарам мин сине. Кеше ихалык мине жәлли, сразу имя кул чаба башлый. Аннары миңа язалар, хатын-кызлар, женская солидарность. Сез ничек ул ир белән яшисез? Ул бит сезгә сәхнәдән кобра дип әйтте. Чөнки алар белми, мин өйдә аңа ничек өндәшәм. Шуңа күрә генә. Әгәр мин синең яныңа килеп, пластик операциялар ясатыйм әле дисәм, син? Иди ты, дип әйтәм. Подальше пластиковая операция белән. Исең китәсең. Например, мин хочу блефаропластику. Блефаропластика белән шунда калырсың, блефаропластикаң белән шунда. Сразу мин андай бергә каршы.
татуажлар ниләргә мин прямо этот. Шуңа күрә миндә юк, татуаж да юк. Да. А татуаж бар шул? Юк. Бер нәрсә дә юк. Бер инъекция да юк, блефаропластика да юк. Син минем булай да матур, Аха, сиңа ярар, кирәге дальше дә юк киттек, рәхмәт. блефаропластикалар. Талашканнан соң кем беренче адым ясый? Конечно, ул. Чөнки ул бик усал һәм бөтен нәрсәне хәтерли. Ул гомумән сөйләшмичән үпкәләп борылып ята торган кеше. Мин 5 минутта Гөлназ, сәлам. Мин 5 минуттан онытам нәрсә өчен талашканны һәм киләм. Онытам. Потому что бөтен скандалны башлый ул. Вот и все. Весь вопрос. Мин аңа әйтәм. Спорно, конечно, когда спорно. хатын-кыз Когда хатын-кыз бит үзе аңламый нәрсә сөйләгәнен ул. Син бу дөньядагы бөтен хатын-кызларны сөйлисеңме ни? Бөтен хатын-кызларны. Син нәрсә күп хатын-кызны яшәдеңме? Минме? Мин аралашам просто күп хатын. Мен хатын-кызлар кунакка күп килә бит. Чөнки синең дусларың юк ир кешеләр арасында. Шулай дип дөресне сөйлә. Бөтен дусларымны миннән качырып бетердең миннән дусларымны. Яшереп тотам бит мин сине, җаныкаем. Да, шуңа күрә мин яшь шундый. Син яшь, чөнки синең хатының яшь. Да. Ие. Без һәрсенә Ты талашабыз, братан. подпитываешься моей энергией просто. Да. Минем кайсы сыйфатларыма сокланасың? Тукта җан, бу передача наверное чыгармаслар безнең белән что-то это. Синең сыйфатларыңа? Синең сыйфатларың бик күп. Син таләпчән, син шибәр, синең буен озын. Син каблуклар кисә, мин тоже буем җитми башлый сиңа. Вот, син бик добрый, син транжиры конкретный. Бөтен акчаны тотып бетерәбез дә, аннарысы Вот. Вот, и аның колы бик тәмле. Аның рецептларын вообще. Минем кайсы сыйфатларыма сокланасың? Мин бөтен сыйфатларыңа сокланам, җаным. Я кайфую от тебя вообще. Вот, шулай дигән. Дальше. Ни өчен без дуэт булып аз чыгыш ясыйбыз? Потому что концертка барып җиткәндә талашабыз да, кире борылып китәбез без. Анда, кстати, хәл булды бер тапкыр. Минем настроение бетерә дә ул. Бер тапкыр, шулай булды. Бер тапкыр түгел, давай. давай. Бер тапкыр булды инде концертка барганда, әллә инде бабай күткә килеп терәлде машинаның. Әллә сөйләмәyin син теге. Да, концертка бара идек. Бу миңа бөтен нервларны чыгарып, психланып бара идем. Но мин нормально бара идем, резко туктамадым. Резко туктадым. Һәм бабай килеп керде дә. Артка килеп бабай килеп терәлде, но ярый нормально булды теге ни. Повезло бу шурикка, короче. Так, давай нәрсәндә? Unda столовый бармы ул җаным, ошсы килә башлады минем. Бар. Ярар. Безнең гаиләдә кем акчаны күбрәк туздыра? Конечно, ул туздыра. Кем күп эшли, шул күп туздыра. Конечно, күп эшли, шул күп туздыра. Базары юк. Все. Мин вообще эшләмим, мин идея там, телевизор карап. Так, минем белән айрылышасы килгән чакларың булдымы? Атнасына бер 3 тапкыр. Булды. В смысле? Ну, бывают уж мысли у всех. Дура, что ли? Кенгуру аның капитан. Вот. Фил. Так, без ни өчен идеал. Кем чыгарабыз сораулар? Без ни өчен идеаль пар? Чөнки мин бик актив, ә син бик пассив. Шуңа күрә без бик идеаль пар, чөнки без бик төрле кешеләр. Сөйлә, матур сөйлә, давай. Безнең өйдә кем хуҗа? Кем өйдә безнең хуҗа? Кем? Син. Дөрес җавап, молодец. Сиңа миннән 1000. Сиңа миннән сиңа. Бу нормально. Малавата. Так, бу син хәзер сорау бирәсең. Юк, мин хуҗа турында сорадым, Марат. Син сорыйсың. Бәтәш хуҗа турында булдым ни? Син кайчан ник алай сикерәсең? Без бит мәйтәм сөйләдек. Без ни өчен идеаль пар сорау бар? Аннары мин сорадым, безнең өйдә кем хуҗа дип. В смысле? Примерно. Ока. Ну тогда давай без ни өчен идеаль пар, минем сорауларым бетте ишә. Всё. Шулаймы ни? Соңгы сорауны биргә. Миндә бар. Сез нәрсә эшләр? Мин соңгы сорау биргә Юк, миндә дә все повтор кылсам. Опять матриархат монда да шул. Сораштыргалау тапшыруында булды. Сезнең белән бергә бүген Татарстанның ат казанган артисты Линара Батталова. Һәм Линараның ире Да, Марат Галимов.
Хей, пока-пока.